Мин архитектор үзем, күптәннән архитектура белән шөгыльләнәм инде. И күбесенчә мин мәчетләр белән шөгыльләнәм дип әйтергә була. Менә бүгенге тема безнең заманча мәчетләрне формалаштыру. Менә нәрсәдән башламакчы булам мин бу теманы. Менә безнең Кабан күле буенда утырып торабыз монда. Менә тегендә таба карасак, ана Кызыл Манара күренеп тора. Кабан арты мәчете ул. Ул мәчет 1924 елны төзелгән. Мин басым ясыйм, 1924 ел. Ул Совет заманасы. Ул воинствующий атеизм заманасы. Коммунистлар ул заманада инде мәчетләрне, чиркәүләрне җаба башлады, талый башлады, җимерә башлады. Әмма ул вакытта шулчак мәчет төзелә Казанда. Бу һичкиткеч бер гаҗәп хәл бит үзенә караганда. Ничек булган бу? Ничек булдырылган аны безнең бабаларыбыз ул вакыт. Дөрес әйткәндә, ул мәчет безнең булган бабаларыбызның ислам динен кабул итүенә 1000 ел истәлегенә багышланган. Шуңа күрә ул аны төзеп булгандыр да. Ул мәчет архитектор Печников проекты булып ясалган. Ул модерн стилендә, модерн. Архитектураның төрле стильләрдә булган тарихта име. Менә шуларның берсе модерн стиль, ул бик киң таралган Рәсәйнең теге революцияга кадәр Рәсәйдә ул модерн стиле. Безнең модерн стилендә Казанда күп кенә матур гына биналар бар. Менә рәсем училищесы мөфти архитектура проекты буенча ясалган ул Карл Маркс урамында тора. Ул Рәсәйнең бердәнбер матур модерн стилендә ясалган һәм күп кенә биналар бар безнең модерн стилендә. Уларны мин хәзер искә алмыйм. Менә бу мәчет модерн стилендә. Дөрес әйткәндә, бу дөньяда бердән-бер модерн стилендә ясалган мәчет безнең Казанда тора. Аның бәясен белмибез. Бүтән бер кайда, бер илдә дә модерн стилендә мәчетләр юк. Нигә модерн стилендә? Чөнки әйттем инде, таралган булган модерн стиле Совет заманасында җаңа стильләр анда әле аякка басагына башлаган теге пролетарский стиль дигән әйбер, име? Шуңа күрә ул модерн стильдә төзелгән дә, и тагын шуны әйтергә кирәк. Бу соңгы мәчет Совет заманында төзелгән. Соңгы мәчет. Бу мәчеттән соң 70 ел бернинди мәчеттә, бернинди чиркәүдә бернәрсә төзелмәде. Атеистик заманасы башланды һәм 70 ел без теге атеист булып яшәдек. Танышны искә алдым, бу мәчет 24 елда төзелгән дип әйткән идем, име? Аны Ленинның мавзолейга кертеләр генә әле. Мәчет ачылды, анда намаз укылды. И шуннан соң, намаз укылганнан соң килделәр теге НКВД-штикларны, теге сәбәсеме, и жаптылар ул мәчетне. Ул бер көн барысы бер тапкыр намаз укылды ул мәчеттә, аннан соң жабылды. Менә 90-нчы елларда яңадан ачылды ул. Менә 70 ел жабылып булып торды, аны һич кенә кулланмадылар. Ул мәчетне ансызына түгел, калган мәчетләрдә Мәрҗани мәчете өстендә әйтергә кирәк, ул жабылмады, ул һаман да мәчет булып торды. Калганнары менә Печән базары мәчете, Әҗим мәчете тегесе, бөтенесе әле һич кенә кулланды. Анда и фабрикалар, сарайлар, әле складлар, базалар булды ул мәчетләрдә. Бу соңгы мәчет, менә соңгы төзелгән мәчет. Менә 91 елда Советлар Союзы юкка чыкты. Бетте дигәндәй сүз. И мәттәге Советлар таралды. Коммунистларның теге көче бетте дигән Совет хәрәкәтендә булганды. Көче бетте. Аларның идеологиясе инде менә хәзер инде дингә, мәчетләр төзүгә инде аяк чалучы булмады. Инде жаңадан без
Дингә кайтып дип әйтергә була. Дингә кайттык инде, мәчетләр төзи башладылар 90-нчы елларда, әйме. Ашык-пышык кына, тиз генә теге, бәлки җабырлар дип инде 90-нчы елларда башланды. Әйтик, менә мисал өчен инде Чаллыда Тәүбә мәчете төзелде. Әйтик, Нижнекамскида анда җәмгыять мәчете төзелде, авылларда мәчет төзи башладылар. 90-нчы елларның башлары бу, урталары бу. Менә ул мәчетләр инде стилдә. Әйткәндәй, менә 70 ел инде бер нинди мәчет төзегән кеше булмады, и аның проект эшләрен белүче кеше булмады, онлар бер нинди подготовка да булмады. И менә шул беренче мәчетләр, алар инде стилдә. Алар дөрес әйткәндә, шул совет модернизм стилендәнде. Ничек ул архитекторлар заманында клублар ясаган, клублармы теге, белмим, теге нәрсә теге балалар бакчалары менә шул стилдә алар мәчетләрендә булдырдылар. Бу мәчетләр кабатлы совет модерн стилендә ясалган иде. 90-нчы еллар безнең инде милли хәрәкәт ул искә хәтерлисездер, белмим, да теге 1000 яшьтәге кешеләр, миннән олы кешеләр, безнең милли хәрәкәт бик көчле иде ул вакыт. Менә шул минемчә безнең беренче президентыбыз Миңтимер Шәймиевнең башына бик дөрес, акыллы, матур фикер керде. Безнең Казан кирмәнендә мәчет торгызу, Кол Шәриф мәчетен торгызу. Бу минемчә үзенә бер бик күренечле вакыйга. 95-нче ел бу. 1995 ел. Әле сез бәлки хәтерлисездер, хәзер анда Кол Шәриф мәчете тора анда менә Казан кирмәнендә, әйме. Менә ул мәчетсез аны күз алдына китерә аласызбы ул мәчет? Бер кем дә китерә алмый. Менә хәзер шулай менә карыйбыз, гомер буе шулай торган кебек тора ул мәчет, әйме. Ул юк иде бит 95-нче ел. Менә 95-нче елны мәчет проектына конкурс игълан ителде. Менә шул конкурста без минем җитәкчелектәге архитектура төркеме җиңде. Әле мин яшь ул чак, 39 яшь идем миңа. Бу минем беренче проект иде, дөрес әйткәндә. Мага бер нәрсәдә бер нинди проект ясаганым юк иде. Бер нәрсә төзегәнем юк иде. Иң беренчесе шул Кошалик килеп чыкты. Менә шул мин теге үзем көтмәгәндә шул конкурста Оттым да азы курктым инде. Отканнан соң бу эшләргә тотынырга да. Бу бит теге җиңел эш түгел, бу бит теге бакчада теге туалет төзү түгел бит бу. Бу бит шундый зур әйберне утыртырга кирәк. Казан кирмәненә. Мәчет образы. Нинди булырга тиеш ул мәчет? Нинди соң ул? Җәмгыять мәчете бит ул. Бу бит теге мәхәллә мәчете түгел, кичкә генә менә бу. Әйтик, менә шул Кабан арты мәчетеме, Мәрҗани мәчетеме, алар бит мәхәллә мәчетләре. Ул теге зур түгел алар. Бу җәмгыять мәчете, бу зур мәчет. Аны нинди булырга тиеш икән, менә шундый белән, шул фикер белән, уй белән башны ваттык без. Беркем дә белми, ничек булганын, бернинди язмалар калмаган, бернинди сурәтләр калмаган, берсе калмаган, беркем күрмәгән, беркем белми аның нинди булганын. Biz de bilmiyoruz elbette. Şu an göre bizge yardım etip, bizde Şaymiyev'in de jiberde şit illerge, Arap illerine, Türkiye illerge, tegesi bize bargız, para koyduğunuz değil. Belki anlarsınız, bilirsiniz, onu diyeyim, işte ne şey kendini. Ne biz yürüdük? Tegi dünya sürevinde para koyduk. Yardım et elbette bu. Görmegenlik grubunda biraz akıl kirdi diye aytırgan була. Тырыштык ясадык инде, төрле вариантлар, дөнья вариантлар, төрле миллион вариантлар. Без бу мәчет белән Русиядә 9 ел шөгыльләндек, ул 9 ел төзелде. Менә без 9 ел инде бер туктамыйча рәсми ясап утырдык инде.
Başta çıkı süretlerin, anlatın çıkı süretlerin, tegese basıp 5-10 bir toptamışa 9 yıl sonunda şağılandık. Bu işte tağın nindi ağırlıklar oldu. Birinciden aytımda 10% bu. İkinciden en kotlaulı bir menimçe obrazını ona tırışsan tabasında ne olatağıyla bir sesten. Ama bu yahat binanı eski tarihi mühitka oturttu. Yani eski tarihi mühitka oturttu. Ansambl bulsun için. Bu bir kotlaulı mesele. Artur hünərində bu en kotlaulı eberlerden birisi. Niktigəndə misal için aytdık. Bizden bulgan Nikita Sergeyevich Xruşov degan kishi, bizim Rossiyaning yetakchisi, Sovet Soyuzi yetakchisi. Mana 60 yillarda onun boshida shunday uy kira, fikr kira, Moskva Kremlinde съездlar so'raydi. Tuzum. Doriy Съездов. Hem bu kuşa Moskva arxitektorlarına şunda şu Doriy Съездов'ны şu съездlar sonra oturturga Moskva Kremlini o asırlar boyunca jıyılgan şunday bizi ul bit Rossiyaning orasının ul bit jiragi bit o, değil mi? Onda bit Иван Грозныйда şunda jota bitmedi. Jeneşegine şu Успенский соборда Moskva Kremlininde, değil mi? Onda şirkevlerinde binalar hem başkalar hem o tarihi boylık, yani şunun boylık ortasına o Xruşov şu съездlar sorayı oturturga kuşa. Arxitektorlar bir boş vota, boşlayı, boştan önde Moskova'nın boş arxitektori Pasakhin degan kishi. Bütün masтерскойларда Moskova'dagi manajigalar, bushka, yosiylar, fasadların tegesi bisi. Ну, Pasakhin anlayınca bana eski onda bu şunday muhitga yaşırın жаңа bina oturttu nindi avırış ikanin. Hem buların da panoramasının bıtmasının için bunu jirosuna tağılar kübrek. Onun birinci kal jirosunda ilacları var. Tege panoramada görünmesi, sezilmesi için. Ondan sonra onun fasadlarını yazıyorlar. Türlü fasadların başı da gelişmeyip, başı da şit bulup görünen. Onda da tege pametler yanında, iyi mi? Bunlar da oyuncular bunu piyaladan yazarlar, piyaladan. Şunda janişe turgan çirkevler, motor binalar şuna qaraptırsın deyip, sezilmesin deyip tege birinde. Maskirovka kırıgında. Piyaladan yazıyorlar şunu oturtalar ona. Ama lakin menimçe barbar bu mesele çözülmedi. Hazırda şu Xruşov tilege bilen Doriy Съездов unda turan Moskva Kremlinde, iyi mi? Nöbar bu şit aybir bulup tura. Şit aybir bulup tura. Moskva Kremlini o UNESCO'ya kiritilgan. Mana shunday UNESCO'ya kiritganda o 70 yillarda, iyi mi? Onda karşı çıktılar bir küp kişi bilen sizin bilen şu Doriy Съездов turamında buzuk bana bu bizning ansambl ne deyip. O 70 yeli uговорили Moskva Kremlini UNESCO'ya kiritilgan. Şu Doriy Съездов ortasında. Bana iyi katlalı mesele o. Yani tarihi muhitga oturttu degan aydır. Bana bizim de hazır Qozon Kremlininde bizga жаңа masjid oturturga bulduk. İyi mi? 90'lı yıllarda. Birinçiden Qozon Kremlini o Rus arxitekturası. Onda şirkevler tura, onda tege dvorцовый церковьlar tura, monastırlar, hem başkalar. Ну, onda varında Qo'sharif, Siymbika manarası. O Siymbika manarası Tatarnakımı, Rusnakımı, onu hazırda alimler öyle ortak fikirge kelmeyler. Qo'ysa ite, dedi, 16. asırda atilgan deyip, qo'ysa ite, jüp so'ngroq 7. asırda deyip, onun bilip de bulmayı hazırda bilmeyiz, onu başa tüzgeni, dürüst etkende. No Tatarnakı bulsun diye, onun başında tege oytura bitende, Tatar arxitekturası bulsun diye. Mana şu Urus Kremlinine biz
мәчет утыртырга мәҗбүр, әйме? Бу бөтенләй икенче эстетика бит. Ничек бәйләнә ул тирә-яктагы тора торган шүршикәүләр белән? Бу беренче сорау. Аның стеналары белән ничек ул бәйләнешле булачак? Шуңа күрә без төрле панорама рәсемнәрен ясап җирдек. Теге пароходта да утырып җирдек, менә карап теге рәсемнәрне карап, менә моның Казанның панорамасында менә монда йөзеп җирдек. Шуны картинкаларга куеп, ничек булачагын, ничек күренәчәген, ну, тырыштык инде. Ушетмешли, старались булдырырга. И менә нәтиҗәдә менә шулай килеп чыкты инде бу. Образ турында, менә тагын образ турында килеп әйтәм. Шундый ниләр булды инде, анда галимнәрме күп кеше тыгылды инде бу эшкә. Беркем күрмәгән, беркем белми бит. Менә тудырдылар шундый фикер, имеш 8 манаралы булган ул. Ул тарихны 8 манара булган ди. Менә шундый Яхфар тарихы, шундый тарихи историк, имеш анда язылган, ул мәчет 8 манаралы булган дип әйтелгән имеш. Мин моңа ышанмадым, хәзер дә ышанмыйм анда. С какой стати 8 манара? Безнең теге изге мәчетләр, Мәдинә мәчетләре, оларның да 8 манарасы бар микән, белмим, манаралар. Шундый күп манаралы булуына ышанмыйм. 4 манара булгандыр минемчә. Менә мин шулай дип, чөнки бөтен менә Корик, Төрек мәчетләре, Кырымда калган, менә Кырымда анда бит 16-нчы гасыр мәчетләре хәзердә тора. Симферопольдә әйтик менә мәчет, ул 1550 елны төзелгән. Хәзердә тора, җибәрмәгәннәр аны, чөнки Кырымны бит соңрак җавап алдылар. Безнең Казанның белән җавыштырганда, әйме? Шуңа күрә алар ничектер сакланды бу Кырым татар мәчетләре. Мәчет кайбер менә шул конкурста катнашкан кешеләр, әйтик менә мәрхүм академик Айдаров минем иштәк, минем өйрәтүче, минем теге укытучым. Ул аны фикере нинди иде? Имеш менә Мәскәүдәге Иван Блаженный ширкәве, ул безнең Кол-Шәриф. Аны урыслар узлаган, безнең Кол-Шәрифтә Мәскәүгә күчергәндә, җаннар шунда төзеп куйганнар. Имеш Собор Василия Блаженного, ул ширкәү түгел, безнең мәчет. Дип, менә шул фикергә нигезләнеп, аның тәкъдиме буенча менә ул Кол-Шәриф мәчете менә шундый формада ясап куйган уларны. Чыннан да эскелешләре аның теге Василий Блаженный ширкәвенә ышанган. Дөрес микән бу фикер, Василий Блаженный ширкәве мәчет булуына? Дөрес микән? Сез ничек уйлыйсыз? Аны бит Наполеон теге Мәскәүгә кергән бит ул, Наполеон. Шуны күргәч, нәрсә дип әйткәнсең ул? Бу мәчет дип әйткән бит Наполеонда. Күп сөйләмим дә Кол-Шәриф мәчете турында. Аны бөтенебез күргәнсез, тыштан да, эчтән дә, эчке эшләре буенча нәрсә әйтәбез. Без аны татар мәчете булсын дип тырыштык. Анда татар орнаментлары, татар бизәкләре, татар декоратив элементлары, татар күңеленә хас булсын аның эчке күренешләре дип тырыштык инде. Бик күп кенә тырыштык. Бу чөнки төрек мәчетләре бар, гарәп мәчетләре бар, җәмигъ мәчетләре зур-зур нидигеләр менә җыр дөньяда, безнең дә татар мәчете булсын дип тырыштык. Менә шулай бу безнең килеп чыкты. 2005 елны безнең Казан үзенең 1000 еллыгын каршы алды, әйме? Менә 2005 елны бу мәчет матур гына ачылды, яши башлады, хәзер дә яши. Шул мәчеттән соң инде безнең Казанда да матур гына мәчетләр төзи башладылар. Инде ничектер аңлашылды, ул мәчетләрнең нинди булырга тиеш икәнен, нинди жол буенча барырга кирәк икән безгә, архитекторларга бу мәчетләрендә, әйме?
200 төр әле. Менә тагын бер мисал, минем эшем, минем проект буенча ясалган. Бу бәлки таныйсыздыр, бу Ярдәм мәчете. Бу Озанда, бу Хиров белән Улахметов чаклагында урнашкан мәчет. Яңа мәчет ул инде 2013 елда ачылды. Бу мәчеткә 6 ел. Бу мәчет кенә түгел, бу реабилитационный үзәк. Реабилитационный центр. Монда сукырлар белән, инвалидлар белән эш итәләр. Сукырларны бер ай язу буенча Коръәнне өйрәтәләр. Инвалидларны бу дөньяда ничек яшәргә, ничек реабилитацияләрен үтә, лечениеләрен үтәләр. Монда бу центрда, бу үзәктә, онда китапта аларның типографиясе бар, монда китапта бастыралар. Бу тормыш онда бик каты кайный. Онда теге килеп намаз укып кына китмиләр. Онда көне буен гөрләп тора тормыш онда. Балалардан да җири Коръән укырга яшәһидләр һәм башкалар. Менә әйткән идем, калсын идем. Әйткән идем, менә бу мәчет кенә түгел, үзәк ди. Бимә, шуңа күрә менә мәчет өлеше аның түгәрәк формада, анда гыйбадәтханә урнашкан. Менә бу түгәрәк формада, түгәрәк формалы гыйбадәтханә беренче минемчә. Нормальдә күбрәк теге квадрат формалы, прямоугольный формалы мәчетләрне күрәбез, ә моның формасы нигезендә түгәрәк. Мен әйткәндә нигә түгәрәк формалы мәчетләр булмый дип, дөрес түгел дип. Бар ясадык түгәрәкне. Менә хәзер аны андышка кирсәң, анда баштагыз күрсәгез, ул бик матур гына түгәрәк формасында да файдалана. Һәм бик уңайлы аның түгәрәк формасы. Чөнки сукырлар, теге начар күрүчеләр әле күрми, алар анда буталмый. Матур гына шунда урнаша намаз укылгына. Менә бу үзе монда мәчет, ә менә монда төрле биналар, беренче этажда анда уку бүлмәләре, тегесе бусы ни генә юк, имам бүлмәләре, столовыйлары бар. Өченче этажда аларның теге торак бүлмәләре дә бар. Чөнки монда бу үзәккә төрле җирләрдән киләләр. Татарстаннан түгел, җирләрдән дә киләләр. Менә монда теге начар күрүчеләр, сукырлар Коръәнне өйрәнсен өчен. Ишке күрүчләре безнең монда әллә теге бай түгел инде, без менә михраб өлешен монда алтын мозаика белән ясадык һәм аның теге менә гөмбәз астын Коръән язулары белән шулай бизәкләдек. Ишке күрүше менә гади генә, үзегез күрәсез, менә бу хатын-кызлар өчен балконда монда икенче антресто шулай тора. Менә шундый эш. Әйткән идем инде, менә хушалык эшләре безгә бик күп сабак булды. Шуның белән шөгыльләнү. Шуңа күрә без инде танылган архитекторлар булдык дип әйтергә дә була дип әйтим инде. Менә безгә Казахстаннан килеп чакырдылар Актоба шәһәрендә җәмгыять мәчетен ясарга. Актоба шәһәре ул хәзер Казахстанның халык саны буенча 4-5 урында тора, аның халык саны 500 мең. Ул зур гына шәһәр бик. Менә шунда кирәк булды 2005-6 елларда башлаган җәмгыять мәчетен төзү эшләрен булдырырга. Ул Казахстан Актоба шәһәре әле Орынбурдан әле җирак түгел, шунда якында гына. Анда заманада Актоба шәһәре тарихында анда татарлар күп яшәгән, анда шундый Татарка дигән районда булган анда. Ул татарлар мәчет төзегән анда. Шуңа күрә бу Актоба шәһәре безнең татарлар өчен чит түгел. Шуңа күрә бәлки мин тапканнардыр да моннан Казаннан. Менә шунда барып без анда безнең Кул Шариф наработкаларын кулланып, шундый менә зур гына мәчет төзедек. Ул бер яктан Кул Шарифка да шаган, дөрес әлбәттә авторы бер. Аның маналары биеклеге 58 метр, безнең Кул Шариф мәчетендә маналары биеклеге 58 метр. Ник 58 дисәгез,
Şitki bizning Şimdiki arası 58 metr. Fethi o Şimdiki'den bigrek olmasın dedi. Sonra 58 kaldı. O şerifte 58, mında da Kozaklarga da 58 yasadık. Nege onlar kazanarak bulurga tiyiş? Onun tıştan da biz onu ok mermer bilen opladık. O şerifte kebik, şuluk koyulgu mermeri. Şile bölgesinde koyulgu olunda, onda bizning Reseyde birden bir mermer topu urunu var. Birden bir, bütün Reseyge mermer, jirosunda, ok mermer, iyi mi? Urunu onun koyulgu uruşu. Kıyı yılgası. O Tatarlar jiri, o bizden mermer. Onda böyle şakatı min olacak kaltava barganım jüri. Ma barasan Şile bölgesine, bizning Sürüksün kesimi, tümeni kesimi, bütün yazımlar, toponimler birisi Tatar dilinde. Birisi Tatar dilinde. Beyten bu bizim Tatar şiirleri bit. Bu değişik stüpreni oldu biraz, değil mi? Mene şunday meşhur kilip çıktı. Onun işki ileri, interiorları kuksarisi kebek orta boy tugul. Onların kilipleri tübenerek indi bizim Tatarстанdan kurağında. Melekin tırıştığında onda da mozaikalar kullandık. Mene gümbesleri mozaikaları kuresidir. İyi mi? Hem onda ikinci bizge talep koyuldu. Onun işki kuruşları Kozak şiirleri değil. Onlar da bitti, Kozaklar тоже ambisiyaları var. Onlara da Türk'lüğü gerek bir, Harem'lüğü gerek bir, bizge Kozaklığı gerek değil. İçki bilekleri, teki ornamentları, teki sırası. Hem indi koyan bilimin onlardan ornamentlar. Tatarlıkın kurgenin var oldu, özgelmeden bilem ornamentlardan ebiler, teki onda oldu kızlar şigeler iyi bizgen işine. Teki şigeleri kursetmiş yapıyor, yaşa almıyorlar ya bir kızları. Kadir şigelerimiz yok mu vermeyip kader bir şeylerdir. Onlar Tatar ornamentları onda benim göz olduğunda kişine delip Turadır iyi, şu an göre ben onun nerse ikenim teki bilem. Bir şey etkende. Emine Kozaklıkın kurgenim de yok, bilgenim de yok. Ona ne diyken nerse ikenine bilmiyor. Evlak Kozakları ite Kozakçıya soruz gediler. Mene şunday koyuğa batıp, benim de jirip Kozakstan'dan Aktuba şehri boyunca kirdim bir bozarga, onda bozarda koruyup kiçikine kitap gibiydi. Şu kitap gibiydiğinde koruyup bir kitap duru. Kitabın ismi Казахский национальный орнамент. Mene şunday totalıkta maturgana basılgan, şunday maturgana tüslü resimler boyunca. O kitabın beyesi 5000 tenge olar akçası boyunca. 5000 tenge. Kişiye kirem, korim kaşılykta, oşam kaşılykta 5000 tenge kaşılykta. Birden bir kitabı. Satıp aldım şu kitabı. Şu kitap bizge şu demine ihtiyacım Reşide benim dizayır. Şunday o bir mene kursedamanda turalı. Mene benim yardımcı hatanım, ihtiyacım dizaynerim. O bütün işlerini buluştu. Yoksa o şifre ornament. Turun da başında jendi. Reşide tur bastı misin aytem. Mene. Mene şu kitapka negizlenip biz indi mene onun ornamentların, dekorasyonların bütün sembollarıdır. İhtiyacıma da rahmet, kitapka da rahmet. Mene bütün Allah to'g'ri bo'lishdi bizga o kitobni topib bitta agarda o kitob bo'lmasa biz bir narsa buldirilmagan edik endi durust aytganda. Mana bu ikkinchi bir. Mana kelib chiqdi, mana narsa bor, mana bu sulishili deymi? Tege menim tege logические связи лекции не будет. Nechik barashli. Mana bu bizning ikkinchi tema.
90'lı yıllardan başlayıp ben de küp meşitler düzüldük. Bizim Tatarstan'da da, Rüsey'de de, Kazakistan'da da küp meşitler bizim de Tatarstan'da meşitler sonra 2000 geçti. Meşitler küp. Gerek mi şu an meşitlerim yok mu bilmiyorum ben de hazır işlerlik mi? Ama lakin iyi mesele tuğdu bugünkü günge. Bugünkü günge tuğdu şundi mesele eski meşitlerini жаңарту. Редке кірді. Міне біздің олда мында Нагорный бистасында İmam Nuri мәчеті көрініші. Ол 90-шы yılların başında düzülgen ол мәчет. Силикатный кирпичтен көресіз битіндейім. Силикатный кирпич. Кішкіліккene мәчетіндегі babaylar şaklangan mümkünlük tuğanға şunday мәчеті düzülge mümkünlüğü şu an tez günden de akşajıyıp bütün mahalleden bütün halktan akşajıyıp şu zilikatle gitmişten o meşhedine bunlar buldurgan. Hazırki günlerde onda bitinde halk zurayı, meşke jirişi halktan sonra kübeye hem yana tabi taraftar tuğa meşke kurada onda kireginde hazır gıbidathaneden başka gerek, tağırakhaneler gerek, gardıroplar gerek, stalovelar gerek, tege nikahlar okuylar, tege sebısı piyat edisiyatı, onda halk sevmeye başladı. Şu an göre bu meşlik imamı, hem onun tege iştekçileri, sponsorları bu meşlik kengeyterge deyip fikir olurlar. Şunda fikir tutuyorlardan. Dönüşüm var mı? Mene girip çıktı. Uy, maturayı. Mene. Hazır mene biz onu zoraytıp kengeyttik gibi ettirge bola. Mene manda bu proyekttan göresidirinde. Mene o eski meşit, ne bu eski meşit? Eski meşit. Onu 60'a jibermişe jeyne çegene biz jana bina onun janana tırtıp oturttuk. Mene bu eski yağı, mene bu janası, mene bu janası. Mene eskisi, mene bu jananı jenerşe oturttuk üzerine. Onun uçaktığı bir kişkilikkine, tığızgına şunday, onda sihirli kurumda yok. Mene sorap koradık, mene bu Kurşi Hocadan biraz bizge sotan da özünün teritoriyasında biz satıp alabız, göz maksat Sovyetler şu hali bile bizde ötünüp karağanı yok, ni nada, никакой не надо dey, o toprakçısı bulmagan, karşı şunday. Ne bulmadı onun bile yaşayıp, şu an göre biz mine şu kikinikkine avranğa, şu tığızgına avranğa sihirga mecbur olduk. Şunu sıydıgında var mı? Mine kuresidirinde, onda bir tane bizden Meşitten tış onda mene öyle düzüdüm imamga iki katlı jürt rahalanıp yaşay hazır onda yaş kadında bilen iş balantısı barındı hazır mene kutan tugul ne işinşisi tudu şunda yaxşı şoralar tudurdu biz ona hazır ne boylar koyası mesela başladı onun yaxşı şoralar bulgaş spesial yasadık şunda ona zıp koydular sponsor zıp koydu imam intikmesin deyip şunda yine şekilde jersin deyip hem onda var neler katilniler barında, onda var tağı ne kurbanhane, onda kurban şahlar şunda. Bir tane var uluğunu salgan, bir tane bölmeleri, maturgana şittağına onu her jılalar işleyler, iyi mi? Ne şimdi bir целый kompleks bulup çıktı onda. Şunu etmekşi bulan biz mene iskene Silikatlı kirpiçli meşitli jimermedik. Yani iteki matur olmasa da biz onu kengeyttikine zorayttık kına. Onun kıyafetleri özgürdü. Biz göresiz, biz onu dıştan mermer bilen tügül, travertin taşı bilen kapladık. Mene göresiz, travertin taşı. Mene onun teki kreatorgan ölüşü ak mermerden, tulayın bütünüsü uzul o travertin bilen yapılgan. Mene şu işe sponsor akşa jörlemedi. Bana bir şart, çünkü travertin bile yapılgan meşitler çok bizim bana kadar yok idi bir de. Bu birinci şimdi meşit. Bana biz eski meşitlerde bizde olan bütünesi tıkış tukaturka bir yol. Bu meşitke jellemede sponsor okşasın. Bu yine bir kuanam, çünkü ne kuanam diyeyim de. Bu kişiler bu hazırki zamanada. Eleni boylar var.
Әле индикаторлар, яхталар тегесе бусы сатып алалар, рәхәтләнеп яшиләр, иеме? Менә теге мәчетләргә акча бирә торганнары бик аз. Ондыйлар чөтә. Әле теге ешкына чырамый. Хәзерге заманда. Менә иске заманда, менә карагыз, Апанай мәчете, Әҗим мәчете, Бурдай мәчете. Бу кемнәр соң? Бу бөтенесе татар байлары. Менә хәзерге безнең бай түрәләр, бай кешеләр шуны аңламый. Аңламый бу фикерне, бу хәлне. 2008 елны Башкортстанда Салават белән Ишембай арасындагы Кантюковка авылында Таттрансгаз директоры Рәфкать Абдулхаевич Кантюковның туган авылында без матур гына мәчет төзеп куйдык. Мин хәзер бик ничек әйтеп күрсәтәлмим ул мәчетнең матурлыгын. Шундай матур булып чыкты. Ул шул мәчет төзү эшләренә ул акчасын җәлдәмәде. Мәрхүмә әнисе исемен кушты ул мәчеткә, Суфия мәчет дип атала. Акмәрбәр тыштанда, акмәрләр иштән мозаика һәм төрле бизәкләр. Шул мәчет янында ул ясалма күл дә ясады. Казып куйды күл мәчет янында. Әлегә ул күл. Ул мәчет үзенең матурлыгына шул күлгә карап сокланып торсын дип. Минем кичләчәгем авылда үтте. Мин 7 яшькә кадәр авылда яшәдем. Зиндур районы Муллаил авылында. Онда бар 4 мәчет авылда. Һәм 4 күл. Һәр күл янында мәчет тора торган. Менә урта күл янында безнең әбиемнең йорты бар иде. Менә шул аның у күлнең бер ягында әбиемнең йорты, каршыда күл аркылы каршыда мәчет тора торган. Менә шул суга карап торган мәчет картинкасы минем күз алдымда кичнәдән. Ютып торам. Битләрне җимешә, күлгә теге казлар белән бергә су кыйнарга. И шул мәчет күренеп тора. Шул картинка башыма миңемә сеңде керде. И менә шул картинканы мин Кантюковка авылында аны тормышка ашырдым дип әйтергә дә була. Ул кичнәдән нәрсә күреп үскән әйбер, ул бик мөһим әйбер ул балачак өчен. Нәрсә күрә шул монда теге навичный картинка монда башта кала. Аны берничек тә бузып булмый. Хәзер бу менә монда хәзер менә шул картинка турында сөйлим дә хәзер, картинка. Мин лекцияне нәрсәдән башладым? Мин лекцияне башладым менә безнең Кабан арта мәчет турында. Кызыл манаралы, карап торыгыз, тагын бер тапкыр карап алыгыз шуңа әйме. Мин әйткәнем, аны төзегәннәр безнең ислам диненә 1000 ел тууына башланган дип әйме. Безнең хәзер бурнасында киләчәктә безнең хәзер бабаларыбызның ислам динен кабул итүенә 1100 ел. 2 елдан соң. 1100 ел ислам динен кабул итүенә. Безнең буын. Без булдыра алабызмы ничектер бу датаны ничектер? Кирсеше кошалар. Инше мәчетләргә кирәк. Яңа мәчет менә ишеткәнем теге соборный мәчет Казанда төзеләчәк дип. Мин дә теге бу хәбәрне ишеткәч бик шатландым. Инде сразу менә ашамыйча эчмичә ясый башладым шуны, җыкламыйча дигәндәй, аның образлары башыма туа башлады. Төрле вариантлар ясадым. Вариантларны күрсәтмәкче булмый, күрсәтеп менә бу эшләми бу техника. Сүз белән генә шаныгыз инде. Менә монда ничектер бер варианты килеп чыкты. Минемчә, әгәр дә шундый мәчет төзеләр, шундый теге җәмигъ мәчете. Ул минемчә заманча булырга тиеш турысы. Заманча 21 гасыр заманы.
тәмен рухын күрсәтергә тиеш ул 21. Чөнки без хәзер 21 гасырда яшибез. Безнең кулларыбызда мобильниклар, смартфоннар, киемнәребез заманча, машиналарыбыз заманча, япон машиналары тегесе әмәчләребез дә заманча булырга тиеш. 21 гасырда. Шуңа күрә минем идея буенча монда ул шундый заманча архитектура формалары белән түгәрәк формада, 4 манара, 100 метрлык биеклектәге манаралар, пиала манара, пиала. Төнне ялтырап җанып тора торган. 4 манарасы бар. Һәм мәчет функциясеннән тыш шунда минемчә менә монда тагын янәшә биналар утыртабыз монда. Ислам дине мөфтиятен монда теге тагын хәләл торговый центрлар һәм башкалар ислам теге хәләл кибетләр бөтенесе менә монда янәшә бу комплекста исламский центр булышынча дөресенчә монда урнашырга тиеш һәм аның утырышы минемчә Казанка елгасы буенда булырга тиеш. Казанка елгасы буенда. Менә безнең нинди урын бар? Теге менә Сибал Хатим урамы буенча теге дворец бракосочетания белән теге шунда янәшәмдә барында да урын.